Разиль Валиев, ватаным. Инде мин нишенче мәртәбе ғасырлар китабын актардым. Күпме яу сугышлар аркала син жеңеп чыккансың, ватаным. Сез койсы хылыктан дисәләр, батырлар исемен атадым. Батырлар утларга керделәр, тик исен булсын дип, ватаным. Илемнең хуҗасы булганга, мин җиргә нык басып атладым. Кешеләр күтәрде ватанны, кешене күтәрде ватаным. Мин күрдем төнәрне таратып, дөньяда алсултан атканы. Яктыра Алланы җир йөзе, таң булып нур себе, ватаным. Сез кайсы хылыктан дисәләр, батырлар исемен атадым. Батырлар утларга керделәр,